Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта Төркиядә яшәүче, ләкин үзебезнең Казан кызы Айгөл Галиуллина. Төркиядә ул татар яшьләре белән бик актив тормыш алып баручы кызларыбызның берсе. Шуңа күрә Казанга кайткан арада мин Айгөлне үзебезнең студиябезгә кунакка чакырдым. Айгөл, исәнмесез? Хәерле көннәр инде. Бик шатбыз сезне Казанда күрүебезгә. Бик шат булдым сезне күрүегезгә һәм монда күрү белән шундый матур һава торышына. Айгөл Төркиядә үзен ничек хис итә? Төркиядә мин инде үземне иң беренче килгәндә, мин бит инде анда 5 ел, иң беренче килгәндә үзебезне ничектер менә икенче төрле хис итәсең. Үзеңне барбер чит илдә килгән кебек хис итәсең. Үзеңнең илеңдә түгел иттереп. Чөнки анда сиңа сөйләсәләр дә татарча белсәң дә төрек теле ул бөтенләй башка төрле бит инде. Үзеңне әзгәрә теге ничәйтимдә аңламыйсың кебек бер нәрсәне дә. Әзгәрә шуны менә очып йөри торган итеп хис була. Әмма дә ләкин төрекләр гел булыша, гел каршы алалар, көләч йөзле, шундый менә җылы итеп каршы алган өчен мин үземне анда бик әйбәт хис итә башладым. Инде Казанда әлбәттә ул минем шәһәрем булгачтан, мин монда бөтен төрле җирне беләм, монда бөтен нәрсә бер җирдә бик якын, шуңа күрә мин монда әлбәттә асатрак. Тегенә инде еллар үтә аңлый башлыйсың культурасын, аңлый башлыйсың кешеләрен, аңлый башлыйсың кайсы җирдә нәрсә бар икәнен. Чөнки ул бит инде зур мегаполис, анда бөтен әйберне хоп иттереп кенә алып булмый, күреп булмый, табып булмый. Шуңа күрә инде син үзеңне әзгенә теге кыюсызрак хис итә башлыйсың инде иң беренче югалып каласың. Сез бит Тинчурин театрында эшләгән безнең артист кызыбыз, бит татар әдәбиятына, татар мәдәниятенә гашыйк кызыбыз. Ни өчен менә шулай тормышта ниндидер бер кисәк борылыш? Ни өчен Төркиягә китеп бардыгыз? Мин инде шулай әйтәм, мин инде иң алдан үтеп китәм, 5 яшьтән бирле инде театрга гашыйкмын. Һәм гомумән культурага, сәнгатькә гашыйкмын. Шуңа инде мин 5 яшьтән бирле әйттем үземә, мин актриса булачакмын. Мин актриса булырга телим дип әтиемә әйттем. Әти дә ярар, булырсың, үз кечтен. Күз күрер, күз күрер. Ярар, ала берсе карарбыз диде инде. Мин инде 5 яшьтән бирле театрга йөреп, театрны яратып, Камал театрына гомумән йөридем инде вакытта. Шайтыр гашыйк булдым. Иң беренче театрда университет культурага кирдем безнең Казанский государственный инде Казан дәүләт университетына. Шуннан соң инде мин Тинчурин театрында кастинглар үтеп, анда актриса буларак эшләдем. 2 ел эшләп, без гомумән бик күп эш эшләдек инде анда. Миңа бик тә ошый, коллективы да бик әйбәт, директорлары да, гомумән режиссеры да бөтенесе дә бик әйбәт булды. Амма укуны бетергән вакытта, менә 11нче классна, миңа шундый уй хис килгән инде башыма. Менә мин чит илдә дә укып карыйсым килә дип. Мин анда конкурсларда үтеп карадым, әмма дә ләкин ничектер менә язмыш икенче якка борып куйды, театр ягына инде. Бетәм, туктале, театрда әгәр дә 5 яшьтән бирле максат куйганмын икән, театрда эшләү буенча эшләргә кирәк. Һәм 5 яшьтән бирле инде шул өмет белән барганмын икән, театрда эшләдем. Театрда бик тә ашады. Хәзер уйлап тордым да, туктале Айгөл. Әгәр дә шундый мөмкинлек бар икән, тагын бер тапкыр барып кара, сынап кара дип. Һәм шулай сынап карап үттем. Конкурсларда, гомумән анда шундый безнең грант кебек инде бурс бирәләр инде, стипендия дип атала инде ул. Шуның белән үттем һәм шуның белән укырга кирдем. Гомумән минем специальность түгел, режиссурада, актерство түгел, минем сәнгать буенча искусствовед була инде, сәнгать буенча. Барыбер якын. Әмма дә ләкин бу бит инде мин эмоциональ кеше булгачтын, режиссер да, актер да, мин дә анда күбрәк теге хискә бирелеп тә китә алам. Укытучы аңлатканда да, мәсәлән, жестикуляр итеп тә аңлата алам бит инде. Әмма төрек телен белмәсәм дә, теге шул миңа ярдәм итте күбесенчә менә бу актерлык осталыгы, режиссерлык осталыгы миңа күбесенчә менә шул якта ярдәм итте инде Төркиядә. Менә шулай итеп мин укырга кирдем. Гомумән көтмәгәндә булды дигәндәй, менә шулай итеп миңа минем ирем дә ярдәм итте укырга кирергә. Әйдә, синдән булып чыгыр дип, ул миннән шулай итеп гел алга эттереп торды инде. 5 яшеннән артист булу хыялы белән яшәгән Айгөл Төркиядә үз урынын ничек тапты? Иң беренче бик читен иде. Мин килгәч анда үзем әйттем, башка юк театр, бетте. Гомумән мин
Tege yaratmagaçtın bulmadı ol, organlıktan buldu. Çünkü bizning 2 yılda min 6-7 spektakl bizning çıktı. Bir artlı. Gümmen anda eski spektakllerde katnaştık. Min organ edim. Çünkü bizim gün tünü biz anda repetisiyalar 2 yıl ötті de. Нәрседер жетмей көңілге. Нәрседер көңілге жетмей. Мен енді анда постановкаларын идеде қабатлай башладым, ойнай башладым енді барбір. Бітім нәрседер көңілге жетмей. Демек ки мәйтем барбір шул яқ мені тарта. Қазір мұнда мәйтем бір нәрсе шәрі керек. Һәм инде мин андагы кастингларга барып, төрле киноларда, массовкаларда снимать иттем. Ансы да бик күңелле иде, чөнки ул яңа тарафтан кино рәвешендә, театр түгел, икенче төрле уйнарга да кирәк, икенче төрле торышы да аның, танышлар булды безнең. Шайтыр без кинода төшердек. Һәм Айгөл бит әле сез үзегез төшергән шул документаль фильм белән бит әйме? Сез Казанда Мөселман кино фестивалендә дә катнаштыгыз. Менә шул хакта да бераз сөйләп китсәгез иде. Мен бу фестиваль турында мен инде күптән белә идем. Без инде студент чагында ул фестивальгә йөри идек инде. Еллар дәвамында. Без инде анда катнашырга булдык. Миңа менә шул Эвлия Челебинең сәяхәтнамәсе дигән фильмда, документаль фильмда bir üzük иттереп biz аны ясадык. Ул гомумән бик күп сәяхәт иткән бер кеше. Һәм инде ул Казанда, Булгарында сәяхәт иткән, Мәскәүне дә хәтта. Хәзер менә киләчәктә алып берсә Мәскәүдә төшерәбез. Һәм алар миңа әйтәр, сездә бер инде фестивальләр әлбәттә мәйтәм бар фестивальләр. Әйдәгез катнашабыз. Һәм шайтырып анда катнашып, күп кеше белән танышып, һәм дә без бер нәрсәдә җиңмәсәк тә, ул иң мөһиме түгел иде. Иң мөһиме менә анда катнашырга иде. Андагы фильмнарны күрү, ул катнашу хиссе бөтенләй икенче төрле. Тамашачы гына түгел, сен катнашасың. Теге актриса буларак түгел дә мин анда күбрәк ведущий иттереп уйнадым инде. Ну, ул да уйнау булды, ведущий буларак уйнау, Казанны күрсәтә, ул шундый горурлык, Казан белән таныштыру, ул бит әле төрки халыкара бөтен дөньяга таныштырдык. Үзебезнең матур милли җир әйберләребезне күрсәттек, мунчаларны да күрсәттек, милли биюләребезне дә күрсәттек. Ул шул хәтта күңелле булды. Шул хәтта горур туйдым мин аның белән. Дөресен генә әйткәндә. Менә бу урында без карап үтик фильмнан бер үзек, аннары дәвам итәрбез. Evliya Çelebi, Orta Avrupa'dan Orta Doğu'ya, Nil kıyılarından Hazar Denizi'ne ve ötelere kadar ömrünün 40 yılını seyahat ederek geçiren bir Osmanlı seyyahıdır. Onun dünya şehirleri üzerine gözlemleri 17. yüzyıldaki en orijinal kayıtlardır. Seyahatlerinde gördüğü her şeyi ve anılarını bizlere bıraktığı 10 ciltlik seyahatnamesinde anlatmaktadır. Hamdolsun, bu gaziler şehri Kazan'a gelmekle 7 iklime ayak basmak nasip oldu. Evliya Çelebi İdil Nehri kenarında önemli bir iskele şehri olan Kazan'a geldiği için Allah'a şükreder. Kazan'a hoş geldiniz Faruk Bey. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Ben de memnun oldum. Yarın Tatarların Milli Festivali Sabantu'ya gideceğiz. Ve umarım festivalimizi çok beğeneceksiniz. Emin olun, gitmek için sabırsızlanıyorum. Pekala, buyurun Tabii. gidelim. Faruk Bey, daha önce Sabantuy Bayramı'na katıldınız mı? Sabantuy Bayramı, Kazan Tatarlarının kültürel kimliğini belirleyen en önemli bayram olarak Kazan'da ve tüm dünyada kutlanmaya devam etmektedir. Burası bizim Tugan Avılım. Şimdi içeri girelim ve burada olan yerleri ziyaret edelim. Sonra Sornay Etnofolklor Ansambul'un gösterisini seyredelim. Hazır mısınız? Evet tabii. Hadi buyurun Harika, hadi gidelim. Bu gördüğünüz geleneksel meşhur Tatar tatlısı. Kıymak. Hayır, kıymak. Kıymak. Evet. Kıymak.
Bravo. Biz mi? Ben de mi? Wow. Sizin turmuşuğuzda kino sanatına nendeydir buruluş buldu mu yok mu? Kino sanatına әлбәттә. Мен үземә дөресен әйткәндә ышаныч туды. Ул вакытта Айгөл, нишләп син кинода да төшмисең? Кара ничек кызык булып чыга, үзеңә күрә күңелле. Шулай итеп, мин кинода ул миңа эттергеч булды дөресен әйткәндә, мин анда аннарсын киноларда төшә башладым. Менә шул Мустафа абыйга мин бик зур рәхмәтлемен. Чөнки ул миңа бик ярдәм итте, ничек торырга, ничек басырга, ничегрәк сөйләргә, ничегрәк әйтергә. Һәм шулай итеп кызыктырды мине бу юнәлештә эшләргә. Һәм хәзер дә ул миңа ышанып тора, әйдә Айгөл, төш, менә киноларда актриса буларак бу нигә әле яулыклы актриса була алмый? Андый фикер менә туа безнең. Ничек әле ул шундый була алмый? Әйдә эшлә дигән кебек. Ничексең яулыклы һәрбер рольдә дә бит аны эзләргә кирәк бит әле андый рольләр. Һәрбер рольдә дә яулык белән уйнап булмый. Әйе. Менә Төркия мөселман иле булса да, анда гел яулыклы кызлар сниматься итми инде әлбәттә. Шуңа күрә инде без ничек әйтәм, менә ул гарәп илләрендә инде бар, Малайзияларда бар инде андай бер. Анда бик популярлашмаган әле ул. Популяр түгел. Һәм инде без аны күбрәк шул юнәлештә эшләтәбез кирәк. Нигә әле ничек төшермәскә? Ничек күп сериалларда, мәсәлән, Ирианда булса, мәсәлән, син бу якта булсаң, төшеп була. Ни өчен ул фильмнарда яулык бәйләп йөри торган хатын-кыз образы булмаска тиеш, бер уйласаң. Әлбәттә, ул төрлечә бәйләп була, төрле образда бәйләп була. Син әбидә уйный аласың, хатында уйный аласың, яшь кызда уйный аласың, шулай ук. Нәкъ шулай ук бөтенләй бер. Шул костюмны шундай бер бар бит актерлыкта. Сиңа костюмда ярдәм итә кайбер вакыт. Әмма иң беренче без өйрәнгәндә капкара киемдә без киенәбез дә, син үз эшеңнән беренче аны тартып чыгара тиеш ул рольне, аннары сиңа костюм гына ярдәм итәчәк. Күбесенчә безнең хәзерге заманда костюм киеп куялар да, всё. Мин пиджакта, димәк ки мин босс. И шул белән генә уйныйлар. Иштә бик әс кала инде үзенең образы. Шуңа күрә менә ансы кымаушаларга тиеш түгел. Иштәгә берне күрергә тиеш кеше. Аннары соң Айгөл, нәрсә генә әйтсәк тә, менә без бит инде бу шушы кино фестивальләрдә дә төрек фильмнарын еш күрәбез, бит мөселман кино фестивалендә генә дә ел сайын әллә ничә фильм катнаша. Шул сериалларны карагачта, ни дип әйтсәк тә, Төркиядә кино индустриясе бик алга киткән. Ул гаҗәеп фильмнар төшерәләр төрекләр. Менә бу тәҗрибә, бит, ул сезгә дә бит әле икенче яктан үзегезне ачарга ярдәм итә. Ләкин Казаннан килгән татар кызы ул барыбер, ничек дип әйтим, аерылып та тора. Һәм ул бүген иртәгә теләсә нинди рольне эзләп тә таба алмый. Монда сезгә ниндидер ярдәмчеләр булу да кирәк. Ниндидер элемтәләр дип әйтәсем килми минем бу очракта. Ничектер барыбер Төркиядә танышлар булу да кирәк. Менә Төркиядә сез шул җирлектә яшәп, шул җирлектәге халыкны, шул җирлектәге кешеләрне әйбәт белә торган танышлар, дусларны ничек таптыгыз, ничек уртак тел таптыгыз алар белән? Очрак. Дөресен әйткәндә, язмыш юл бирә. Язмыш. Мин дөресен гөршәй була. Ул күбесен шулай була менә. Дөресен әйткәндә, без Сабантуйда идек. Сабантуйда Мустафа абыйлар килә. Алар төшерә башлыйлар Сабантуйыбызны. Мустафа абый кем тамашачыларыбыз өчен аңлатып китә. Челебинең директор булып чыган, режиссеры, ул анда бүтән проектны ясады инде, режиссеры. Хәзер мин карадым да, нинди кызык камера дим. Карагыз, нинди кызык камера дип, иреме сөйлим. Кара, нинди кызык камера. Нәрсә белән төшерә икән ул? Әйтә сорап алыйк әле дим. Килдек, сорадык. Миңа
актриса кирәкти, Казанда ди. Сез төшә алмыйсызмы ди. Менә шулай итеп безнең әңгәмә булды. Без сөйләшә башладык. Син әле актрисамы ди. Әйе, әйдә төшәбез алайса бергә дип нашай булып чыга. Уйламаганда көтмәгәндә Уйламаганда Ходай үзе юлын ачып тора көтмәгәндә, әйе, менә шундай очраклар да була. Әмма дә ләкин анда очраклар әлбәттә әз. Үзеңә тырышырга кирәк, үзеңә бөтен җирдә әлбәттә ул инде танышарың булырга тиеш. Төркиядә булсын, Казанда булсын, Мәскәүдә булсын, бөтен җирдә шулай. Үҗәтлек. Аннары шәй әйтим инде. Анда күбрәк бөтенләй менә сез дөрес әйттегез. Ничек менә татар кызы анда төшә дибме, икенче телдерәк барыбер татар кызы дип. Ансы да дөрес, чөнки анда төрки халкы бөтенләй йөзләре икенче, торышлары икенче, татар халкының икенче темпераменты икенче. Темпераментлары икенче, алар без икенче төрле һәм менә шунсы да кызык. Шунсы да кызык. Чөнки без гомумән күбесенчә без бит инде сабыррак, үз мәсәлән эмоцияларыбызны нитеп ябып торабыз күбесенчә бит инде. Алар менә шул ук вакытта чыгара алалар, шул вакытта мәсәлән берәр сывата алалар, җылый алалар, көлә алалар, аннары менә шундый рагалар. Икенче төрле халык инде. Шуңа күрә миңа кайракта сорыйлар, сез Үзбекистаннанмы дип, сез Казакъстаннанмы дип, һәм башка мәйтәм, юк. Мин Татарстаннан. Кырым татары инде алайса. Аңладым. Юк, мәйтәм ди, мин татар, Казаннан дип. Аннары инде әйе, Казаннан дип аннары гына барып җитә. Айгөл, менә шушы үзегезнең иҗат эше белән берлектә ул да сезнең иҗатыгызның бер өлеше дип карарга кирәктер, әйбит. Сез Төркиядә белүемчә бик актив безнең татар яшьләребезнең берсе. Сез анда бик тырышып, ниндидер милләттәшләребез белән үткәрелә торган чараларда катнашасыз. Татар тормышына, андагы милләттәшләребез белән танышу ничек булып чыкты? Иң беренче инде мин Фейсбукта таптым. Әлбәттә, безнең инде Идел Уралы җитәкчесе Гөлтән апа, Гөлтән Уралы. Аны табып, аны белән танышып, ул мине инде көләч йөзе белән каршы алып, бик ачык кеше ул. Аны белән танышып, инде без анда бергә проектларда эшли башладык. Гомумән мин үзем генә аны эшләмим. Әлбәттә, безнең бөтен татар яшьләре бик актив, бер-беребезне аңлыйбыз, шул вакытта тотып алабыз дигәндәй теге фикерләребезне инде эшли башлыйбыз бергәләшеп. Бер дә теге авыр түгел инде ул яктан. Әлбәттә, анда 60 яшьлектәр бар, анда туган татарлар, яңа татарлар да килгәннәре бар. Алар белән бергә менә төрле проектлар эшләргә тырышабыз инде. Менә бит әле сез беренче мәртәбә үзебезнең татарча зур итле бәлешне пешердегез, әйбит. Төрек, аның бит әле ашсу остасы да төрек иде. Сезнең җитәкчелектә барыгыз бергә яшьләр җыелышып бәлеш пешердегез. Менә шул бәлеш пешерү мизгелләрен без карап китик әле, Айгөл. Хәерле көн, милләттәшләр. Беренче тапкыр Истанбулда бәлеш мастер-классын башладык. Һәм безгә мастер-классны Ясин бирешәк. Сәлам. Үзебезнең нәкъ менә татарга хас булган традицияларыбызны сакларга ярдәм итә торган мондай очрашулар. Мин сезгә алга таба да уңышлар телим бу юнәлештә. Айгөл, менә татар яшьләрен берләштерә торган соңгы алсак, әгәр дә сезгә инде чагыштыру өчен, шушы соңгы сез анда булгандагы 5 ел эчендә иң отышлы проект нинди проектны саныйсыз? Безнең татар проекты булса инде, ул әлбәттә Сабантуйлар, без һәр ел аны ясыйбыз һәм анда гомумән бик күп кеше безнең җыела. Һәм күбесе чыгыш ясый. Менә шунысы бик әйбәт. Үзләре өйдә хәзерләнеп,
Балалар булса бию бийләр, зурлары булса җыр җырлыйлар, кемдер шигырь сөйли, катнашалар һәм бик актив булалар инде именно менә Сабан туйларда. Һәм менә бу яңа проект Бәлеш проекты. Ул да биевет булды безнең. Дөресен әйткәндә, анда яшьләр аларга бик ташады. Шунысы да бар, ул Бәлеш кенә түгел, анда безнең Татар Speaking Club кебек тә үтте. Икесе дә бергә. Чөнки без анда әйттек, урысча сүзләр юк, инглизчә сүзләр юк, төркчә сүзләр юк. Гомумән татарча гына сөйләшәсез. Гөлтән апа чөнки татарча гына аңлый. Әйе. Асыгына түгел әлбәттә, әмма Speaking Club татарча гына була. Һәм төректә пешергән өчен аның да күбесенчә татарча сөйләшәсе килә. Ул татарча өйрәнгән кеше һәм татар ашлары пешергән кеше. Һәм инде без анда менә күмәк иттереп, ташлатып, мотор иттереп Бәлеш ясадык. Менә ул проектны хәзер без Эски шәһәргә алып киләбез ала берса. Һәм менә төрле шәһәрләргә дә шайтырып йөреп чыгасыбыз килә. Һәм инде Бәлеш кенә түгел, әлбәттә, шәкшәкендә пешерәбез. Төрле менә шундай әйберләрне пешерергә безнең алдагы планнарыбыз да бар. Сез быел Татар яшьләре форумында да катнаштыгыз. Анда бик күп проектлар тәкъдим ителде. Мин хәтерлим сезнең анда да канатланып йөргәнегезне һәм шушы форумда тәкъдим ителгән кайбер проектлар арасыннан үзегезгә якын булган, үзегезгә ошаганын алып китеп Төркиядә дә тормышка ашырыбыз дигән хыялларыгыз белән чагында уртаклашкан идегез. Планнар ниндирәк? Планнар шундый ала берса. Безнең берничә проектыбыз бар, әмма берсе сер. Икенчесе китә алам, безнең бит инде бик күп галимнәребез киткән ул вакытта. Һәм алар турында бик күп язмалар бар. Һәм без ул язмаларыбызны ала берса чыгарып Татарстанга алып киләсебез килә инде. Танытасыбыз килә генә булса да. Шунда менә язмалар буенча инде безнең күбесенчә проект инде. Тагын берсендә әйтеп китәм инде ярар. Без инде хәзер тагын бер проектыбыз безнең җырлар буенча булачак. Без кичкенә генә ансамбль ясасыбыз килә. Ул ансамбльдә да менә төрле чараларга әзерләнгән җырлар булачак. Һәм без анда менә гел җырлый торган булабыз инде. Шундый да була. Спектакльдә проекты бар инде безнең беренче театрны куясыбыз килә һәм төрле төбәкләр буенча йөрисебез килә инде. Ансы да булачак ала берса, вакыт кына җитсен. Айгөл, сез берничә мәртәбә ирегез турында да әйтеп үттегез. Әйдә, якынрак таныштырыйк әле, ирегез турында да сөйләп китегез. Чөнки менә бу проектларда, минем белүемчә, сезнең бит үзегез генә түгел, ирегез дә, әлбәттә, икәү бергә сез һәрвакыт актив булып йөрисез. Ул инде шәхси тормышымны әлбәттә мин инде ачыкламыйм, әмма дә ләкин иремнең исеме Гаяз. Ул да үзе докторантурада укый. Һәм без инде бергә аның белән тормыш итәбез. Үзе ул Башкиридан, әмма Сибириядә туган, Сибирдә. Ничек таныштыгыз? Без инде аның белән Истанбулда таныштык. Безне инде Истанбул таныштырды, Казан кавыштырды дип безнең шундый менә девизыбыз бар инде. Әйе. Аның белән Истанбулда таныштык. Без Сабан туйда бергәләшеп, иң беренче безнең килгән 2014 елда без инде Сабан туйны алып бардык. Һәм бик тә күңелле иде, кавышып та кала идек кайбер вакытта, чөнки чит кешеләр үзләренчә башкача була инде, ул инде андый сферада эшләгән кеше түгел, әмма дә ләкин без бер-беребезгә ярдәм итеп, бер-беребезгә терәк булып яшибез. Һәм инде эшләдек тә шулай, менә бер-беребезгә фикерләр биреп, шайтырып тырыштык инде. Шунда әйтәсем килә, менә күп фикерләрне дә без бер-беребез белән аралашырга тырышабыз, һәм дә әлбәттә әтиәни белән дә аралашырга тырышабыз. Мәсәлән, бер инде идеялар килсә, бер-беребез белән фикер алышабыз, менә шулайрак эшлим микән, менә шулайрак эшлим микән, менә шайтырып бер-беребезгә әңгәмә ясыйбыз, фикерләр белән пайлашабыз, тәминде төркчә, уртаклашабыз. Һәм дә шайтырып тагын да җиңелрәк була. Чөнки терәк бар. Терәк булгачтан, Аллага шөкер, ансы инде бер-беребезгә ярдәм итәргә тырышабыз. Айгөл, әти-әниләрегез кемнәр? Алар белән таныштырып китсәгез иде. Минем әти Зөфәр Гөлүлин, ул инде Киров өлкәсенең мөфтие, әни минем үзе дизайнер, Кәүсәр кибете бар, һәм Кәүсәр кибетендә модельләр тигеп, никахларга, туйларга модельләр тигә. Менә әти-әнигез сезнең чит илгә чыгып китүегезне, читтә үз бәхетегезне эзләүегезне ничек кабул иттеләр? Иң беренче, менә минем әти-әнием гел әйтә: "Укы. Белем гел кирәк." Һәм менә Тинчуриннан киткәчендә мәйтәм, китим микән, китмим микән дигән фикер булды. Шул вакытта миңа әйттеләр: "Әгәр дә мөмкинлек бар икән укырга, укы" диләр. Белем алырга гел тырыш диләр инде. Һәм бик позитив яктан карадылар. Укырга җибәрделәр, әмма дә ләкин барыбер
ничек әйтим инде, куркып тордылар инде, ничегрәк булыр икән, Әлбәттә, әлбәттә, борчылып тордылар инде, әлбәттә. Әмма Истанбулда шундый кешеләр ягымлы, шундый ярдәмчел, аннары мөселманнарга да бик ярдәмчел, гел менә югалып калмыйсың инде анда. Дөресен әйткәндә, гел ярдәм итеп тордылар, Аллага шөкер, ул яктан. Инде кияүдә булгачлан, әлбәттә, кайнана кайнатыда бардыр, әйбит. Алар белән ничек уртак тел табасыз? Бик тә җайлы, Аллага шөкер, минем кайнана белән кайната бик тә ягымлы, ачык кешеләр. Һәм дә, ничек әйтим, гел безнең традициялар буенча каршы да алдылар. Алар инде үзләре Башкирияда һәм бер-беребезгә кунак иттереп йөрибез. Хәзер инде минем Истанбул һәм Казан гына түгел, хәзер инде Башкирияда кушылып китте. Берничә илгә. Менә шуңа бер дә уртак, чөнки алар да татар, без дә татар. Бер-беребезне белеп, аңлап, традицияларыбыз бер, шуңа күрә бик тә җиңел булды ул яктан. Айгөл, менә шул кадәр кызык сезне тыңларга име? Ничектер сезнең эмоцияларыгыз белән, сезнең сөйләгән сүзләрегез белән үзең дә тиз арада гына Истанбулга күчәсең, ул да түгел, Казанга кайтасың. Менә шундый матур эшкерсез әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Төркиядәге милләттәшләребезгә һәммәсенә дә сәлам юллап калабыз. Һәм сезгә уңышлар телибез. Казан Истанбул юлына бер вакытта да сезнең юлыгызга тузан кунмасын. Ул юллар һәр вакыт туры гына булып торсын. Һәм әлбәттә без сезнең киләчәктә дә уңышларыгызны күреп, ишетеп, сөенеп торыйк. Рәхмәт сезгә бүгенге әңгәмәгез өчен. Сезгә рәхмәт бик зур чакырганыгыз өчен. Хөрмәтле милләттәшләребез, Дөнья студиясендә кунакта бүген Төркиядә яшәүче татар кызыбыз, Казан кызы Айгөл Галиуллина иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булышабыз.